Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Бәхетнең 10 мең адымы. Әлмәттә халыклар бердәмлеге көне билгеләп үтелде. Безнең Әлмәт халкын физик яктан да, культур яктан да берләштерергә дип без 10 мең адым дигән чара үткәрергә булдык. Валан һәм ракетканың шын осталары. Калабызда Кубок Акбарс Крылья Бөтен Россия турниры кысаларында ярышлар башланды. С целью популяризации бадминтона как в стране, так и в республике, непосредственно в Альметьевске, узнаваемость клуба Акбарс Крылья, ну и соревновательная практика для детей, конечно, это очень важно. Яхшылар билгеле, Азнакайда халыкара категорияле хөкемдар Зиннур Әбдрашитов истәлегенә бокс буенча турнир узды. Бүгенге ярышка безнең 12 команда 3 регион, Россия регионыннан килделәр. Монда Оренбург, Башкирия, Татарстан. 12 команда, 146 участник. 46 весовой категорияда бүләкләнә торган балалар, боксерлар. Кызлар да бар монда, җегетләр дә бар. Ялларда безнең районда беренче кар яуды. Бу коммуналь хезмәтләр өчен кышкы сезон рәсми рәвештә ачык дигәнне аңлата. Шәһәр автомобиль юллары идарәсе үз эшенә җаваплы карый һәм иртәдән үк кар җыю һәм куркыныч участокларны бозлауга каршы матдәләр белән эшкәртү белән актив шөгыльләнде. Юлларда 10 берәмлек техника һәм 18 эшче эшләде. Бозлаукны һәм катуны булдырмас өчен иң куркыныч урыннарда юлны тоз белән эшкәрттеләр. Исегезгә төшерәбез, бу вакытта җәйге резиналы автомобильләрдә йөрүдән тыелырга кирәк. Тихоновка авылы зираты янында 2026 елга гыйбадәтханә төзергә планлаштырыла. Беренче адымнар быел ук ясала. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Гыйбадәтханә төзүгә әзерлекне инде бу елны башладылар. Биредә аның астына урынны әзерләделәр, агачларны, куакларны кискәләп бер урынга җыеп куйдылар. Яңа гыйбадәтханә булдыру уе тугач, аны Әлмәт һәм Бөгелмә епископы Мефодийга сөйлиләр. Ул төзелешне хуплый һәм фатихасын бирә. Тихоновка авылы гыйбадәтханәсенең дин тотучылары булачак төзелеш урынында дуга кылу өчен авыл зиратына җыела. Тәрене изгеләндерү өчен Әлмәт округы рухания протоиерей Игорь Новичков килә. Также с его благословения планируется этот храм посвятить 7 отрокам эфесским. Это древние святые, древней христианской церкви первых веков христианства. Память их совершается дважды в году, в августе месяце и сегодня, 4 ноября, в день памяти Казанской иконы Божьей Матери. И поэтому в день, когда церковь молится им, когда молится Пресвятой Богородице, мы решили в этот день осветить крест на месте будущих строительных работ. Әлеге эш өчен администрация территория бүлеп бирә. Битараф булмаган кешеләр участканы төзекләндерәләр. Киләсе елда фундамент әзерләү һәм бура кую планлаштырыла. Мы сначала хотели часовню, но владыка нам, как говорится, благословил на то, чтобы именно храм здесь строили. Без башта часовня ясарга теләдек, әмма безгә биредә гыйбадәтханә төзүгә фатиха бирделәр. Ул зур түгел, размеры 10 метрга 5 метр. Ләкин ул шактый уңайлы булачак. Әлегә безнең проект кына бар. Кызганычка каршы акчабыз юк. Без эзлибез. Минем уйлавымча, иганәчеләр табылыр. К сожалению, мы ищем. Я думаю, что спонсоры найдутся. Җирле халык гыйбадәтханә барлыкка килүне якынайту өчен тырышып эшләргә әзер. Шул ук вакытта теләсә нинди матди ярдәмгә шат булачакларын билгеләп үтәләр. Потому что своими силами здесь не справиться. Затраты очень большие. Үз көчебез белән генә булдырып булмый, чыгымнар бик зур. Акча бу гыйбадәтханәне төзү өчен һәм тагын башка коймак кебек ихтыяҗлар өчен кирәк. Бу эштә битараф булмаганнардан ярдәм сорыйбыз. Милостливый Господь воздаст вам за ваши старания. Гыйбадәтханәне файдалануга тапшыру 2026 елда планлаштырыла. 3 ноябрь көнне калабыз халкы Әлмәтнең 71-нче туган көнен бәйрәм итте. Бу күркәм дата алдыннан Библия нефть креатив киңлегендә Әлмәт тарихи календаре дип исемләнгән китап тәкъдим иттеләр. Бу вакыйга бик күп тарих сөючеләрне, төбәкне өйрәнүчеләрне һәм битараф булмаган халыкны җыйды.
Әлмәт тарихи календаре китабы Әлмәт районы тарихындағы мөһим вакыйгалар һәм кешеләр тупланган уникаль басма. Календарның һәр бите күп еллар дәвамында шәһәрнең йөзен формалаштыруга үз өлешләрен керткән шәхесләр һәм мөһим вакыйгалар турында мавыктыргыч хикәяләргә бай. Китапның авырлыгы 2,5 килограммнан артык һәм анда 1300-дән артык шәхес турында мәгълүмат кергән. Белгечләр әйтүенчә, китап даталар жыйынтыгы гына түгел, ул укучыларга үз төбәгенең мәдәни мирасын тирәнрәк аңларга һәм бәяләргә мөмкинлек бирә торган җирле тарихның чын энциклопедиясе. Персоналии, которые мы включили, там личности были, которые нигде не отмечены, но мы их постарались включить. Вот. И собрали все данные, информацию из архивных и личных архивов и собрали в одну книгу. Татнефть Хайрия фонды китапны Әлмәт районының барлык мәктәпләренә һәм китапханәләренә бүләк итә. 4 ноябрьдә Әлмәттә халыклар бердәмлеге көне билгеләп үтелде. Ел дәвамында ирешелгән уңышларыбыз бар. Кайсы тармакны алсак та тырышлык, бердәмлек белән югары үрләр яулана. Кешеләрнең яшәешен, тормыш-көнкүрешен яхшыртуга юнәлдерелгән дәүләт программалары кысаларында яңа торак йортлар, социаль объектлар, юллар төзелә. Авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерү арта. Районыбыз халкы әлеге истәлекле көнне күңел күтәренкелеге белән каршылый. Һәм теләп, бердәмлектә булган бәхетнең 10 000 адымы акциясендә катнаша. Марафон кунакларын төрле халык музыкасы һәм биюләре белән каршы алдылар. Халыклар бердәмлеге көне берләштерә торган бәйрәм генә түгел, очрашырга һәм бер-береңнең кәефен күтәрергә менә дигән сәбәптә ди. Әлмәт сәүдә ихтисад техникумы студентлары. Алар бер-берсенең мәдәниятен, традицияләрен бәйләргә һәм хөрмәт итәргә, аңларга һәм ярдәм кулы сузарга уку йортында гына өйрәнмибез дип билгеләп үтәләр. Без бүген үзебезнең торгово-экономический техникум белән бергә шушы бәйрәмгә чыктык. Төрле милләт халык көнен бергә үткәрергә, катнашырга һәрбер мероприятиеларда катнашырга чыктык. Һәм күңелле бергә кызыклы үтәр дип уйлыйм бу көнне. Төрле традицияләр һәм телләр безне уникаль итсә дә, нәкъ менә уртак максатлар һәм идеаллар безне бер зур гаилә итеп ясый дип саный Рәис Нәгыймов исемендәге балалар сәнгать мәктәбе вәкилләре. Алар да бәйрәмнән читтә калмый. Сегодня такой важный праздник, который сплачивает все национальности, народы. И вот мы все дружной компанией собрались на этом важном, главном, веселом, энергичном мероприятии, чему очень рады. Импульс физкультура сәламәтләндерү клубы вәкилләре дә чарада актив катнаша. Алардан марафонга якынча 60лап катнашучы килә. Это же всемирный праздник, его отмечали день 7 ноября всегда. Бу бит дөнья бәйрәме. Аны элек 7 ноябрьдә билгеләп үттеләр. Хәзер яңа исем астында булса да, мәгънәсе үзгәрми. Кешеләр бер-берсе белән ничек бердәм булсалар, хәзер дә шулай кала. Иң мөһиме тынычлык һәм иминлек булсын. Без тынычлык, бәйрәм атмосферасы һәм берләшү булсын дип телибез. За этот мир, за этот праздник, за объединение. Халыклар бердәмлеге көненә милли бизәк яки милли кием киеп килүчене аерым бүләкләр көтте. Әлмәт районында бүген 62дән артык милләт вәкилләре яши. Алар бергәләп нефть төбәгебез һәм бөтен республика файдасына хезмәт итә. Һәм тарихтагы мөһим бәйрәмнәрнең берсе халыклар бердәмлеге көнен бәйрәм итүне быел яңа форматта уздырырга карар кылалар. 4 ноябрь безнең халыклар бердәмлеге көне һәм без бүген менә шундый чара үткәрергә булдык. Безнең Әлмәт халкын физик яктан да, культур яктан да берләштерергә дип без 10 000 адым дигән чара үткәрергә булдык. На старт! Внимание! Марш! Чарага 70 катнашучы милли киемнәрдән килә. 400гә якын кеше символик 10 000 адымны бергә үтә. Валан һәм ракетканың чын осталары үзләренең осталыкларын һәм җитезлекләрен күрсәтте. Ял көннәрендә Әлмәттә Кубок Акбарс Крылья бөтен Россия турниры кысаларында бадминтон буенча ярышлар башланды. Атна дәвамында калабызда әлеге спорт белән шөгыльләнүче балалар һәм өлкәннәр җыелачак. Тулырак алдагы минутларда. Рады вас приветствовать на этом прекрасном турнире. Хочется пожелать вам успехов, чтобы вы получили удовольствие, играя, состязаясь друг с другом.
Турнир тарихы 2018 елда башлана. Ул вакытта ярышлар Әлмәт Open дип аталса, быелдан Кубок Акбарс Крылья исемен йөртә. Әлеге көч сынашу Россия Федерация турнирларының рейтинглы Гран-при этапларының сериясенә керә. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, бүген Әлмәт спортның бу төрө белән шөгыльләнүчеләр саны буенча республикада Казан шәһәреннән кала икенче үзәк булып санала. В Татарстане вообще уникальная ситуация, то что все 43 района... Татарстанда гомумән уникаль вазгыять. 43 районның барысында да яшәүчеләр кулларына ракетка һәм баллоннар алдылар. Һәм 11 ел эчендә шөгыльләнүчеләр саны 700-дән 19 меңгә кадәр артты. Президентыбыз Владимир Путин әйтүенчә, эшчәнлекнең төп юнәлешләре корпоратив спорт, масса күләм спорт, балалар, яшүсмерләр спорты. Һәм без 12 ел нәкъ менә шуның белән шөгыльләнәбез. Шул исәптән Әлмәттә дә. Занимаемся 12 лет, и в том числе и Альметьевск. Калабызның мондый казанышларында һичшиксез Татнефть компаниясе мөһим роль уйный. Компания «Татнефть» уделяет огромное внимание социальной деятельности. Татнефть компаниясе социаль эшчәнлеккә һәм спортка зур игътибар бирә. Шул исәптән без Татарстан Республикасының күпсанлы федерацияләрен үстерүдә зур ярдәм күрсәтәбез. Менә шундый мотор спорт объектларын модернизацияләйбез, төзибез, ремонтлыйбыз. Бу барысы да сезнең яхшы мөмкинлекләр булсын өчен. То есть все, что делается, это делается для вас, ребята. Беренче 4 көндә 4 категориядә егетләр һәм кызлар ярыша. Катнашчылар 11 яшьтән 17 яшькә кадәр. Бадминтон тизлекне, төгәллекне, координацияны үстерә. Өстәвенә ул контактлы түгел һәм үзен теләсә нинди әзерлек дәрәҗәсе булган уенчыга сынап карарга мөмкинлек бирә. С целью популяризации бадминтона как в стране, так и в республике, непосредственно в Альметьевске, узнаваемость клуба «Акбарс Крылья», ну и соревновательная практика для детей, конечно, это очень важно. Тамерлан Әхмәтҗанов та яшүсмерләр арасында беренче разряд. Ярышлар алдыннан сыйфатлы тренировкалар күп булды. Шуңа күрә яхшы нәтиҗә күрсәтермен дип уйлыйм ди ул. Привели меня сюда родители. Мине монда әти-әнием алып килде. 5 ел элек кулымны сындырганнан соң шөгыльләнә башладым. Ул вакытта әти-әни мәктәптән соң телефонда утырырга кирәкме? Бадминтонга йөрсәң яхшырак булыр дип уйлыйлар. Миңа бу спорт төре ошады һәм шуннан бирле мин бадминтонга йөри башладым. Лучше на бадминтон будешь ходить. Мне понравилось, и я начал ходить на бадминтон. Ризван Вәлиев 8 ел бадминтон белән шөгыльләнә. Аның беренче өлкәннәр разряды бар. Ярышларда даими чыгыш ясап, яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Бу аның тырыш хезмәте генә түгел, тренерның да керткән зур өлеше булуын билгеләп үтә. Садиктан мине тренер алып китә иде. Мин 8 ел шөгыльләнәм. Алексеевскида условия бик әйбәт. Миңа бик матур ракеткалар, кием матур. Ярышлар 9 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. 5 ноябрь көнне өлкәннәр турниры старт ала. Турнирда чыгыш ясап, бадминтончылар традицион кубок һәм медальләрдән тыш рейтингта баллар җыя һәм спорт разрядлары да ала алдылар. Алсынриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда халыкара категорияле хөкемдар Әбдрәшитов Зиннур Зәйнетдин улы истәлегенә бокс буенча турнир узды. Онда Ознакай, Баулы, Ютазы, Сарман, Жәлил, Бөгелмә, Нурлат, Туймазы, Оренбург өлкәсеннән килгән спортчылар чыгыш ясады. Турнирны ачу тантанасында район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов, Зиннур Әбдрәшитовның тормыш иптәше Мөсфирә ханым, кызлары һәм оныклары, дуслары да катнашты. Бу хакта тулырак мәгълүмат Илмира Шәрифуллинда. Зиннур Әбдрәшитов 1952 елның 2 октябрендә Башкортстан Республикасы Таллысыз авылында дөньяга килә. Кечкенәдән хезмәт сөючән, гадел, кешелекле булып спортка тартылып үсә. Уфа шәһәрендә яшәп, анда төрле ярышларда катнаша. 70нче елларда ул Ознакайга кайтып төпләнә. Спорт өлкәсендә дә, районның социаль үсешенә дә һәрдаим ярдәм итеп килә. Аның истәлегенә багышланган ярышларда катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов сәламләп, спортчыларга уңышлар теләде. Очрашуда шулай ук Зиннур Әбдрәшитовның балалары, тормыш иптәше дә катнашты. Ул безнең һаман күңелебездә, без аны онытмыйбыз, һаман искә алабыз. Менә шушы турнирларны уздыру дагы инде безнең аның турында тагын менә искә алып, шушы спортсменнарга сөйләп, аның примерында бу яшь спортсменнар, боксерлар аннан үрнәк алып, югары уңышларга ирешсеннәр дип, менә шушылай итеп без шушы турнирларны оештырабыз. Боксчылар һәммәсе дә рингта үзләрен лаеклы күрсәтте, һәрберсе җиңүгә омтылды. Бүгенге ярышларда барысы 12 команда, 146 спортчы катнаша. Араларында малайлар да, кызлар да бар. Арина Михайлова Оренбург төбәге өчен чыгыш ясый. Ул күп кенә турнирларда җиңүләр дә яулаган.
Я занимаюсь боксом 1,5 года. Мин бокс белән ел ярым шөгыльләнәм. Күп турнирларда катнашып, Абдуллинада узган төбәгара турнир җиңүчесе булдым. Туймазыда призер булдым. Миңа бокс ошый. Күп шәһәрләрне күрдем. Менә хәзер беренче тапкыр Татарстанда. Мин үскәч бокс буенча тренер булырга телим. Спорт мастеры булу теләге дә бар. Хочу взять мастера спорта. Катнашучыларның иң кечесенә 9, иң зурысына 17 яшь. Бүгінгі ярышқа біздің 12 команда 3 регион, Россия регионынан келділер. Мұнда Оренбург, Башкирия, Татарстан. 12 команда, 146 участник. 46 весовой категорияда бүләкләнә торган балалар, боксерлар. Кызлар да бар мұнда, жігітлер де бар. Ярышлар 2 көн дәвам итте. Җиңүчеләргә бүләкләр, кубок һәм медальләр тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүләккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.